Тирәюны безгә ям бирүче, сулар хавабызны чистартучы агач куаклар утырту изге эш. Бу көннәрдә оешма предприятие һәм мәктәп коллективлары агач утырту буенча өмәләрдә катнаша. Шундыйларның берсе Зәй районында да узды. Биредә педагоглар аллеясы барлыкка килде. Зәй педагоглары Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында агач утырттылар. Изге эштә Зәйдәге хәбәрчебез Әдилә Борханова да катнашты. Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркының икенче өлешендә укытучылар агач утырта. Биредә хәзер педагоглар аллеясы барлыкка килә. Бу укытучы һәм остаз елы уңаеннан оештырыла. Игелекле эштә район җитәкчелеге дә катнаша. Агачның төп битләре кайын була инде и спире дигән куа агачлары. Алла бирсә, алар барсы да тиз үсә торганнар. Без үзебезнең дәвердә яшәүшендә аларның барсын да күрәчәкбез. Вот эта корневая часть должна всегда оставаться там внизу. Аллеяга беренче кайынны мәгариф идарәсе башлыгы үзе утыртты. Данную акцию мы тоже хотим запечатлеть. Биредә без укучылар белән берлектә үз кулларыбыз белән аллея утыртабыз. Киләчәктә үсеп килүче буын шушы парк буйлап узганда үз укучыларын искә алсын дип телибез. Бакча мөдирләре, мәктәп директорлары бердән булып 300 төп кайын агачлары, куаклар утырталар. Теремкәй балалар бакчасы җитәкчесе Рәзинә Борханова бу эшне әһәмиятле чара дип саный. Районыбыз табигатын тагын да ямьле итүне үзебез кайгыртырга тиешбез дигән фикердә. Бүгенге чарада катнашу, агач утырту безнең өчен җитәкчеләр өчен зур әһәмияткә ия. Шәһәребезне яшелләндерү, чисталыкта тоту педагогларның иң беренче эше һәм үсеп баручы буынга үрнәк булу бездән башлана. Укытучыларга легенда 17 студентлар отряды да бик теләп булышты. Алар арасында да булачак педагоглар бар. Педагоглар аллеясына яшьләр дә үз өлешләрен кертте. Әдилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы.